Açıp yeşirin hazinengni yürekten, sileşme bir de artık süs gerekten. Kişiler üzlerin ancak siyerler, bәхетсезләрнең üstünden kilerler. Тукай урынын белеп, вакытын белеп, һәм чын иҗатчы, чын мөселман кеше буларак та дөрес итеп, урынлы итеп, дөрес тәрбия биргән балаларга беренчедән, икенчедән Аллаһ Тәала сүзендә ул урынсыз кыстырмаган. Менә шул ягы белән дә ул башкалардан аерылып тора. Татар халкына түгел, бөтен Россия бәйрәм итә. Буа җирендә тоже шулай уже күптән бик күп чаралар бара, мәктәпләрдә, балалар бакчаларында. Менә парк төзибез, яңа парк. Может быть, киләчәктә финанс хәлләре яхшы булгач, куербыз. Тукай почмагы, менә әйттем бит менә монда. Без пока койдык еллар каршына. Куербыз. Тукай бюсты хәлдән килгәч, акча булгач, менә монда инде мәдәни чаралар, шигырьләр уку, Тукай турында, бүтән шагыйрьләр турында. Шунда булачак. Бүтән паркларны. Парк бит бер елда гына ясалды, беренче ел ясалачак. Тукай ул шигъри пәйгамбәр. Аны бәясен биргәннәр. Аны Илдус Гыйлаҗи шулай дигән. Менә Габдулла Тукай урамы. Һәр бу кешенең сразу кай икәнен белмиләр. Ә бит Габдулла Тукай урамы иң güzel урамнарның берсе булады. Халыкка хезмәт итү ул безвозмездно. Ул менә шундый үзеңнән бар. Халыкка хезмәт итү 100 тапкыр Мәккәгә барып кайтуга тиң. 100 хаҗга тиң әйбер. Менә шушыны аңлатып, әле безнең һәрбер сүзен менә шулай иҗекләп, нилеп, тәсвирләп халыкка җиткерә алсак, менә бу шул вакытта Тукай эшли, Тукай бар икән. Ә булай Тукайны искә төшереп, тегене килеп җиткәч, беләсезме, ул Тукайны бренд ясадылар. Менә бренд. Вот бренд Тукай дигән бренд бар. Кирәк вакытта шуны раз китереп чыгара. Ә Тукай белән яшәргә кирәк. Тукай көн күреш, көн сайын булырга тиеш.